Нәрсә турында сөйләшергә ул вакытта тоже бит күп кешеләр кулга алалар иде. Анысы алганнар, тегесен алганнар, сөйләшеп утыралар инде. Бу Сталин репрессия вакыты. Әйе, әйе. Алар инде шулай итеп, монда бит алар нәрсә килү дә икенче көннәрендә хәзер менә эшкә кереп башлар кирәк. Алар стройкада эшләгән бит, әйе? Алар да стройкада, әле тиз генә башлаганнар инде, 36 елда. Аларда землекоп булып керде, эшкә керде. Аның турында книжка язган. Землекоп. Хәзер аны менә хәзер хәтеремдә, аның менә безнең документ ясалды Бастан урамында. Шуның буенда канализация казыларына бик Аннан нәрсә шахтасы вәкилләр кереп, чыгарыла дип. Вот шулай итеп, әтидән хәбәр килмәде. Без әтине көттек, инде көттек. Шул ук вакытта без азапланып яшәп Ашарга юк, эчәргә юк, кием-салым юк, утын юк, бер нәрсә юк. Бар менә әни генә бар. Шулай итеп, ул вакытта минем әнигә барлыгы тугызынчы ел вакытта болай ничә 32 яшь. 32 яшендә бер бала белән калды. Сез олысы буласыз бит инде.